Musa Jalil, күрше белән борыннан, булмады һич татулык, кемсән бер саулык, кемсән бер катылык. Мин кибәргә керелсәм, у чыгарып келтүгә, мин кыймага кар исәм, у таратып бетерә. Быел абзар артыма чәчтем кызыл кәбестә. Күршем инде билгеле, киртә миңа һәр эштә. Минем кызыл кәбестәм кыяклангач, өлгергәч, быел бәлеш ашыйм дип, эшкә җылы йөгергәч. Күршем беркән базардан алып кайтты бер кәҗә. Онытамын булматыгын, аннан шушы көнгәчә. Һәр сүксен, җыр йотсын бу өметсез кәҗәне. Нинди каты кыйнап та җитмәде бит әҗәле. Һәр көн килә кунакка, мут басып тоякларын, кыеп, кырып бетерде кәбестәм кыякларын. Бетте бакчам, кырылды, һич ярау кәһәргә, охшап калды түтәлләр бомбаланган шәһәргә. Хәзер инде ачудан кәбестәмне ташладым, һәм күршегә үч итеп бүре асрый башладым. Бер көн күршем кәҗәсен суеп кунак чакырды, мине түргә утыртты. Шундый әйбәт, акыллы, белмәгәнне күршемне, ул шундый ипле икән, бакчам саклый алмадым, үзем гаепле икән. Күрше сөеп күршесен, дусларча сүз катмаса, юк ачуны бар итеп, эштә бүре сакласа. Иң начары шул икән, тәүбә, тәүбә бу эштән. Күнәк итәм күршемне, өлгергәч тә кәбестән.